Менимчә, балаларны обществодан сакларга кирәк һәм менә эчкән ата-әсәйләр була бит инде. Шулардан да сакларга кирәк. Их любить надо. Бүген балаларды халыкара яклау көне. Һеҙҙеңсә, баланы кемдән һәм нимәнән һакларга кирәк, якларга кирәк? Баланы сугыштан сакларга кирәк. Авыр чакларда булыштырырга кирәк. Һеҙ быны әсә буларак балагыҙҙы нисек һугыштан һаклай алаһығыҙ? Безнең әтәй бар саклар өчен. Яман кешеләрдән дип уйлыйм, якларга кирәк, яман эшләрдән. Аларның юлларында әйбәт кешеләр гел очрап торсын. Һәм аларның бәхете аларның кулларында, безнең ярдәмендә, ата-әниләр ярдәмендә булырга тиеш инде. Шулай дип уйлыйм. Балаларды яклау, нимәнән яклау? Насарлыктардан, насар гамәлдәрдән, насар фикерләрдән хакларга кирәк. Шуны әйтер үтәренем, иң беренче балаларыбызга әдәп һәм әхлак өйрәтү кирәк. Ягъни балаларды әдәпһезлектән һәм насар гамәлдәрдән хаклау тиешле. Киресенчә әйткәндә, балаларга ниндидер бер матурлык күрһәтергә, балаларга ниндидер бер һөнәр бирергә. Балардан теге террористлардан бит инде хәзер безнең күп мына сериялар ниләр белән бит инде конфликтлар бара, шулардан. Аннары теге Нисек хакларга һуң ул террористларны? нисек инде әнкәй әткәләре караштырырга бит инде тиешләр. Сыгармаска сәгать 21-дән соң бит булат. Шуннан нәрсә инде тагында саклап, карап, яратып. Һеҙ үҙегеҙҙең балағыҙҙы нисек үҫтерергә тырышаһығыҙ? Тәртипле үстерергә тырышабыз инде. Мөселман традицияләрен нитеп